Гаделлек теориясы. Дәүләт өчен иң кирәкле әйбер ул гаделлек. Менә без җитәкчеләр тарафыннан еш кына шундый сүзләр ишетәбез бит инде һәр йорт саен машина, көнкүреш приборлары, җиһазлары, ашарга җитәрлек кибетләр саен, пенсияне вакытында биреп баралар. Кеше нишләп риза түгел соң дигән шундый сүзләр ишетелә. Төп сәбәбе гаделсезлек. Кеше күрә гаделсезлекне, шуңа күрә ул ризасызлык белдерә дә. Кеше бик зур әйберне югалту белән дә ризалашырга мөмкин, әгәр ул гадел булса. Ә инде гаделсезлек булса, кеше бер тиенен югалту белән дә ризалаша алмый. Менә мисал итеп тә китерәләр бит Каддафинан да, Ливиядә бөтен нәрсә бушлай булган, ә халык күтәрелде дә, җитәкчеләрне бәреп төшерде, жүләрләр дип әйтәләр. Жүләрләр түгел, алар анда гаделсезлек күргәннәр. Шундый ук хәл, мәсәлән, булды Советлар Союзында да. Без Советлар Союзындагы кешеләр, алар бит инде еллар буена да яшәгәннәр, без гадел җәмгыятьтә яшибез дип, әмма хәбәрдарлык башлангач, алар күргәннәр гаделсезлек, бу дәүләттә гаделсезлек бар икән. Һәм шуңа күрә дә ул кешеләр бу дәүләттә яшәү белән риза булмады, миллионлаган кеше халык риза булмады. Сәбәбе дә аңлашыла моның, чөнки беренче җәмгыять төзелгән вакытта, ул кешелек җәмгыяте төзелгәндә, беренче дәүләтләр төзелгәндә, аның асылы да шул булган, кешеләр гаделлек эзләгәннәр һәм гадел җәмгыять төзергә теләгәннәр. Гаделлек булсын дип алар берләшкәннәр кабилә вакытларында ук. Һәм шуңа күрә дә кеше көтә гаделлек, һәм ул бик дөрес әйбер дә, гаделлек булырга тиеш. Гаделлек булмаса, ул дәүләтнең, ул җәмгыятьнең киләчәге дә юк. Шуңа күрә кеше һәр вакытта да омтылачак гаделлеккә. Ул аның тамагы да тук, өсте дә бөтен булырга мөмкин. Әмма ул гаделсезлек күрә икән, ул тормыштан берничек тә риза була алмый.